Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләрем. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Үзенчәлекле балаларга белем бирүче мөгаллимнәр, аларның эшчәнлегенә ниләр хас һәм иң яхшы инклюзив дәрес ничек уза? Табыш урынына югалту. Әлмәттә яшәүче бер ханым интернетта акча эшләргә теләп, кырвалдарларга 2 миллион сумга якын акчасын күчергән. Галәмгә очышлар һәм орбита станциясендәге тормыш. Лениногорскида балалар космонавт белән очрашты. 50-гә якын мөгаллим Әлмәттә иң яхшы инклюзив дәрес төбәкара бәйгесендә катнаштым. Алар үз эшләрендә аутизм спектры бозылган баланың игътибарын ничек җәлеп итәргә, аңа ничек якын килергә һәм башкаларны аларны кабул итәргә өйрәтү алымнарын күрсәтте. Благодарю вас всех за прекрасную работу, и мы начинаем наш семинар. Тәҗрибә уртаклашу инклюзия укытучының роле һәм үзенчәлекле балалар өчен белем бирү программасы турында сөйләү. Мондый мөмкинлек үзенчәлекле балалар оешмасы оештырган "Без бергә шикләрсез инклюзия" төбәкара конференцияда катнашучыларга бирелде. Биредә үк иң яхшы инклюзив дәрес конкурсына йомгак ясалды. Диплом вручается Бородиной Светлане Николаевне. Әлмәт районының 50-дән артык мөгаллиме үзенчәлекле балаларны ничек укытуларын һәм аларны җәмгыятькә яраклаштырырга ярдәм итүләрен сөйләде. Катнашучылар арасында Сочидан килүчеләр дә бар иде. 3 җиңүче, 6 призер билгеләнде. Аларның һәрберсе маркетплейсларның берсенә сертификат һәм диплом белән бүләкләнде. Жюри материалның баланың мөмкинлекләренә һәм сәләтләренә яраклаштырылуын, белем бирү процессын һәм дәрес этапларының үтәлешен бәяләде. Җиңүчеләр арасында мөгаллим Эльза Гумерова да бар. Аутизм спектры бозылган балалар башкалар белән бергә укырга тиеш дип саный ул. Белеме буенча укытучы беренче чорда балалар бакчасында эшләгән, әмма күңеле мәктәпкә тарткан. 16 елда Эльза башлангыч мәктәп укытучысы булып эшли башлый. Беренче елда аның сыйныфына үзенчәлекле бала килә. Шулай итеп ул мондый балалар белән ничек эшләргә кирәклегенә һәм тьюторның кем булуына төшенә. Конференция Игелек энергиясе социаль инициативалар фонды тарафыннан хупланган инклюзив проекты кысаларында узды. Ул грант программасында җиңүгә ирешә, бу исә ресурс мәйданчыкларын киңәйтергә һәм балалар өчен арт-терапия, адаптив физкультура, аш-су дәресләре үткәрергә мөмкинлек бирә. Көтелгән табыш урынына зур югалту. Әлмәттә яшәүче бер ханым үзен пассив кирим белән тәэмин итәргә тели һәм интернетта күзенә чалынган беренче белдерүгә ышана. Нәтиҗәдә кырвалдарлар зыян күрүченең 2 миллион сумга якын акчасын үзләштерә. Здравствуйте, мне посоветовали к вам обратиться. Да, конечно, слушаю. Интернетта ул криптовалютада акча эшләү тәкъдименә юлыга. Кызыксынып, мессенджерда таныш булмаган кеше белән элемтәгә керә һәм ул аңа эшнең асылын аңлата. Криптовалютада тотрыклы киремгә ышандырып, вакытында түләүләр вәгъдә итеп, һәм моның заманча табыш усулы икәнен сөйләп, билгесез зат ханымны консультант белән элемтәгә кертәм. Мне главное, чтобы заработок был стабильный. Тогда нужно каждый день вкладывать от 80 до 150 тысяч рублей. Да, не проблема. У нас предусмотрена услуга ежедневных уведомлений клиента о совершенных операциях. Хукук сакчыларын гражданнарның үз теләкләре белән аферистлар шелтәренә эләгүләре аптырашта калдыра. Гәрчә чын компанияларның рәсми сайтларын табу кыен булмаса да, хәзерге вакытта сатып алырга, сатарга, махсус биржада алыш-бириш ясарга мөмкин булган 3 криптовалюта исәпләнә. Традицион валюта операцияларына һәм акциялар белән сәүдә итүдә алдану куркынычы зур. Сөйләшүләрдән соң да ханым нәрсәгә юлгасын аңламый. 27 апрельдән 9 майга кадәр хатын-кыз аферистлар хисабына 1 миллион 991 мең сум акча күчерә. Шуның 800 меңен кредит итеп рәсмиләштерә. Хәтта сорау алу вакытында да ул үзенә тәкъдим ителгән валютаны төгәл әйтә алмый. Эш материалларында бар тик диджитал турында гына әйтелә. Эзләү системасы исә 2 охшаш исем тапты. Иң популяр биржаларның берсендә алар бөтенләй тәкъдим ителми. Мәсәлән, беренчесе компаниянең халыкара акча күчерүләре өчен кирәк, әмма кырвалдарлар аңа исемне уйлап та таба ала. Не поняла. 10 майда мошенниклар чатны юк итеп зыян күрүченең телефон номерын блокка куялар. Шуннан соң ханым алдануын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзер җинаятьче кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Ознакайның Яңа юл микрорайонында футбол манежы ачылачак. Объект республика программасы ярдәмендә сафка кертелә. Манеж ябык булачак, димәк, ознакайларга ел әйләнәсе спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге тудырыла. Ознакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин шушы көннәрдә футбол манежы төзелеше белән танышып кайтты. Кыска гына вакыт аралыгында Ознакайның Яңа юл бистәсендә республика программасы нигезендә спорт манежы төзелеп сафка басачак. Моның өчен инде биредә кызу эш кайный. Яңа ел халкы күптән сораганнар иде, безгә дә бер шундый спорт комплекс кирәк дип, менә Аллага шөкер, быел шундый спорт комплекс төзелә. Бик зур рәхмәт үзебезнең рәисебезгә, Рустам Нургалиевичка, аның ярдәме белән
Безнең шәһәребездә, бу яңа юл микрорайонында шундый өр яңа спорт комплексы булачак. Районда башка төр төзелешләр дә алып барыла. Шуларның берсе 67 фатирлы 9 катлы йорт. Ул шәһәрнең әлегә иң биек беренче йорты булачак. Безнең ишегалды программасы кысаларында да киң кырлы эш алып барыла. Районның 34 ишегалдында төзекләндерү эшләре башкарыла. Һәр йорт ишегалды бирдә яшәүчеләрнең тәкъдим фикерләре һәм карары белән алып барыла. Безнең ишегалды программасы буенча Азнакай районында безнең 34 двор каралган. Ул инде безнең Азнакай шәһәрендә генә түгел, өч авылда, Актүбәдә менә 9 двор. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин җитәкчелегендәге комиссия төзелеш эшләренең барышын карап, программа үтәлешен уңай бәяләде. ЮВТ каналы өчен махсус Азнакай телерадиокомпаниясы. Май салкыннары Баулы районы хуҗалыкларына 19 миллион сумлык зыян китергән. Хуҗалыклар зур югалту кичерә. Төннәрен артык су үтү сәбәпле чәчүлекләрне салкын алган, басу культуралары күзгә күренеп саргая. Баулы районы басуларына килгән зыян миллионнарча сумнар белән исәпләнә. Авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Альберт Талипов җитәкчелегендәге махсус комиссия район хуҗалыклары кырларына чыгып, язгы салкыннан зыян күргән мәйданнарны кабат карап чыкты. Май аенда мондай салкыннар берничә дистә ел күзәтелмәде. Белгечләр билгеләп үткәнчә, зыян күргән чәчүлекләрне коткару кыйммәткә чыга, чәчү эшләрен кабат башкару чыгымлы эш. 8 май көнендә республиканың күп районнарында бездә барлык хуҗалыкларда диярлек төнге температура 8 градустан 10 градуска хәтта түбәнәйде. Безнең менә 3-4 яфракның берсе генә әле яртылаш исән, әле ул терелеп китәләме юкмаганы әле яңадан дым булмаса терелеп тә китәлми. Чәчүлекләрне тергезү мөмкин түгел, кабат чәчмәгән чиракта әлеге кырлардан яхшы уңыш алу мөмкин булмаячак. 1966 елда Знаметурда газетасында Әлмәтнефть идарәсе операторы Шәшкә Җиһаншин турында мәкалә басылып чыга. Соңрак ул үзе газетага яза башлый һәм басманың тугры язылучысына әверләм. Ярты гасырдан артык вакыт узса да, ул бүгенгәчә редакциягә яңа сон артыннан киләм. Ни өчен ханым үз тормышын газетадан башка күз алдына китерми? Бу хакта ул безнең иҗат төркеменә сөйләде. Һәр җомга иртәсендә редакция хезмәткәрләре Знаметурда газетасының яңа соннарын кабул итә. Кагаз һәм полиэтилен белән төрелгән газетлардан типография буяулары исе аңкып тора. Газетларның бер өлеше шәһәр һәм район оешмаларына сатылачак. Икенчесе иртәнге 8-дән килүче язылучыларны көтә. Беренчеләрдән булып Шәшкә Маликова килә. Знаметурданың яңа санын алгач, ханым газетаның бер санында үзе турында да мәкалә басылып чыкканлыгын сөйли. Бу 1966 елда була. Перевели меня оператором товарного парка. Вот тогда и около резервуара меня фотографировали. Ул вакытта коммунистик төзелештә актив катнашулары һәм хезмәттә югары казанышлары өчен берничә хатын-кыз бүләкләнә. Шәшкә Җиһаншина хезмәт Кызыл байрагы орденына лаек була. Ул Бөгелмә училищесын тәмамлый, юллама буенча килеп, Әлмәтнефтьтә эшкә урнаша һәм биредә 37 ел хезмәт куя. Оттуда ушла на пенсию, только в Альматнефти работала. Тормыш иптәше исән чакта яңа санны һәрвакыт көтеп алалар һәм бергәләп укыйлар. Знаметурдан уку традициясе бүген дә саклана. Шәһәр һәм район яңалыклары белән Знаметурда газетасында танышырга була. Аңа почта бүлекчәләрендә, Россия почтасы сайтында яки дәүләт хезмәтләре порталы аша, шулай ук альтернатив пунктларда да язылырга мөмкин. Июнь аенда исә ташламалы ясалу кампаниясе башлана. Тулырак мәгълүматны 44 05 88 телефоны аша белергә була. Лениногорск балалар йортында Роскосмос космонавтлар отрядының сынаучы космонавтом Россиянең 121-нче космонавты кунак булды. Сергей Рыжиков Союз МС-02 корабы экипажы командиры һәм Халыкара космик станция экипажы борт инженеры сыйфатында космик очыш ясаган. Россия герое белән очрашуда безнең иҗат төркемендә катнашты. Шын космонавтны күрү турында балалар йортындагылар хыялланмаганда, Сергей Рыжиков тумышы белән Бөгелмәдән, хөрмәтле кунаклар арасында ул Бөгелмә җиңү парадында да катнашкан. Лениногорск балалар йортына чакыру алгач, ул ике дә уйламыйча ризалашкан. Сергей Николаевич Роскосмос хезмәткәрләре төшергән фильмда алып килгән. Анда орбита станциясендә очышларга әзерлекнең барлык этаплары турында җентекләп сөйлиләр. Экипаж порядка 2 недель занимался предстартовой подготовкой. Балалар космонавтка галәмгә очу космик караптагы тормыш турында сораулар бирде. Аңа кичкенә концертта күрсәттеләр. Очрашу ахырында Сергей Рыжиков хөрмәтле кунаклар китабына имзасын куйды.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.